Таңнарда гармон ойнадың. Тирә-як тынып калды. Гармон моңына тирбәлеп, гөлләрдән чыклар тамды. Гөлләрдән чыклар тамдылар, әйтерсең күз яшьләре. Ишетелеп китте сыман әнкәңнең эндәшкәне. Таңнарда гармон уйнама, моңлы булырсың балам. Бу дөньяда моңсызлар күп, ниләр кылырсың, балам. Таңнарда гармон уйнадың, әнкәңне тыңламадың, күрекләрен сузып суздың, телләрен моңга манып. Тирә-якка моң түгелә, еласын елаганнар, йоклар йокыларын бүлеп, сөйгәнен уйлаганнар. Сөйгәненнән сөелеп тә сөелеп туймаганнар, мең газаплы мөхәббәттән өметен җыймаганнар. Еласын елаганнар. Гармончыны тиргәмәгез. Гармоны елатадыр, бәлки үзенең гомерен елатып уйнатадыр. Гармон телләре исәпсез, гомерләр тик бер генә. Гармон күреге сузыла, сузылмай гомер генә. Моңлы гомерләр җитешми, моңсызлар күбрәк әле, моңсызларны уятырга гармоннар кирәк әле. Гармоннар кирәк әле.